Пысы ял дип татырмый, жәй дип татырмый яраткан тамашачыларын спектакльләр белән гел сөендереп торам. Бу юлы хәтта Якутияга кадәр барып җиттеләр. Шул хакта біз студиябыз кунагы белән сөйләшербез. Әлеге сәфәрдән хис кичерешләре белән уртаклашыр өчен безгә Татарстан Республикасы халык артисты Рушания Юкачева килде. Рушания ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Саумысыз, исән-сау кайтып җиттегезме? Алланың биргәненә шөкер, Аллага шөкер. Юлларыбыз бик авыр булса да, һәммәбез дә исән-сау, сау-сәламәт. Һәм инде без беренче тапкыр труппа җыелышына 27 числода җыелдык. Барыгыз да сау-сәламәт. Рәхмәт. Шушы гастрольләрдән сез инде тамашачыларның иң яраткан спектакльләрен әзерләп бардыгыз. Ниндиләрен күрсәтә алдыгыз тамашачыларга? Әлбәттә, без бу ерак сәфәргә күп әсәрләр алып бара алмадык. Бу программа Рәсәй Мәдәният министрлыгы тарафыннан зур гастрольләр дип аталган проект кысаларында эшләнде. Аны шул Мәдәният министрлыгы финанслый. Юл сәфәр бик ерак, анда Мәскәүдән самолет белән 6-7 сәгать очасы. Без анда декорацияларыбызны алып бара алмадык. Аны безнең шул театрда эшләделәр. Моннан җибәрелгән эскизлар, чертежлар буенча анда театрда әзерләделәр. Без костюмнарны үзебез белән алып бардык. Сөмбел Гафарованың Килмешәк спектаклен һәм дә инде Туфан аганың Гыргыри киевләрен алып бардык. Кемнәр тамашачылар булдылар? Татарлар бар идеме анда? Тәрҗемә белән карадылармы? Менә искиткеч мин үзем бик зур тетрәнгеч алып кайттым. Мин һәр вакытта да ерак сәфәргә чыксам, анда яшәгән милләттәшләребезнең, дин кардәшләребезнең ничек яшәүләре белән һәм аларның анда ничек килеп эләгүләре белән кызыксынам. Мин ул һәр вакытта кызыксындыра һәм мин уйлыйм алар монда ничек яшиләр икән, сагыналар микән туган якларын дип борчылам. Бу безнең спектакльләргә инде без килгәнчә үк билетлар сатылып беткән иде. Бу безнең өчен бик тә сөенечле, куанычлы гамәл булды, хәл булды. Әлбәттә, безнең спектакльне татарлар да, башкортлар да, якутлар үзләре дә карадылар. Беренче көнне бөтен билетлар сатылып беткән, икенче көнгә инде без тамашачыны жәлләп өстәмә урындыклар куеп, басып торырга, баскычларда утырырга да мөмкинлек биреп, аларны спектакльгә алдык, аларга мөмкинлек бирдек, өстәмә билетлар аларга. Бик алар тәрҗемә аша карый. Андыйлар да күп булган. Андыйлар да күп кызыксыналар. Чөнки нигә әйтсәң дә, якут теле ул безнең төрки телләргә керә. Шуңа күрә безнең барыбер ниндидер бер-беребезне аңлау бар, кызыксыну бар. Алар бик теләп кызыксынып карыйлар безнең милләт спектакльләрен. Якут телендә берничә сүз өйрәнеп өлгердеңезме? Ой, аларның телләре бик авыр, өйрәнә алмадым. Чөнки безнең белән алар күбрәк һәр вакытта инде дип әйтим, урысча сөйләшләр, безнең барбар аралашу теле урысча. Гәрчә без спектакльне татарча уйнасак та, безнең тәрҗемә белән барды. Анда инде ул сәеррәк яңгырый, барбыр спектакльдәге булган халәтне алар соңрак кабул итәләр һәм аларның үзләренең реакциялары соңрак барлыкка килә. Барбыр аны инде аларны шуларны тыеп, аларга җайлырак булсын дип уйнарга тырышасың, бик кызулатмыйча, бик артык тиз сөйләмичә инде. Беләсезме, мин бер генә мисал итеп әйтеп китәм, бәлки шул мисал аша аңларга да мөмкинлек булыр. Менә Совет чорында без бит инде бер зур ил булып яшәгән Совет чорында, шундый, мин үзем дә шул чор кешесе, шундый менә югары белем алганнан соң җибәрәләр иде юллама белән. Ул инде ул юллама булырга тиеш, ул кеше китәргә тиеш, белем алган кеше үзенең профессиясе буенча каядыр читкә китәргә тиеш. Менә бик күп кенә кешеләр шул юллама белән ниндидер профессиялар алганнан соң киткән кешеләр. Алар анда урнашканнар, төпләнгәннәр, иләнгәннәр, гаилә корганнар, балалар үстергәннәр һәм 30-40 елдан артык алар анда яши. Гәрчә аларның инде бүгенге көндә әзрәк телләре бозылыбрак сөйләшсәләр дә, ләкин аларның рухлары, аларның җаннары, аларның менә бөтен торышлары, үз милләтен яратулары, үз туган җирен сагынулары йөзләренә чыккан. Аларның сагыш каплаган йөзләрен.
Менә Сөмбел Гафарованың Килмешәк спектаклен әгәр караган булсагыз, аның сюжеты буенча андагы ир, ул бит инде сугыштан соң иленә кайтмыйча чит илдә яшәп кала. Һәм ул барыбер анда яшәсә дә, рәхәттә, яхшыда, ул бар гомер буе сагына, һәм ул үзенең бакчасында башка бер үстерми, бәрәңге үстереп көн күрә. Чөнки бу безнең халыкның шөгыле. Менә шул спектакльне караганнан соң бер кеше белән аралашырга туры килде. Мин аның артыннан бик озак күзәттем. Ул безнең белән аралашты, без киткәнче. Ул заманында шулай ук югары белем алып киткән булган. Ул архитектор, ул бик зыялы кеше, ул бик әүхәтле кеше, бик аны хөрмәт итәләр яшәгән җирендә. Аның менә шушы спектакльдән тетрәнүе мине тетрәндерде. Ул туктый алмый җырлый. Ул аның ир заты, аның күзләре шундый моңсу, ул сүз әйтә алмыйча елый. Ул шуның хәтлек сагына, аның инде бу илдә, безнең татар илендә аның инде туганнары да юк, әти-әнисе исән түгел. Әмма ләкин ул үзенең халкын, үзенең милләтен ул менә сагынып, зарыгып, сарыгаеп яши. Һәм мин уйлыйм, менә мондый гастрольләр, ул татар халкы кайда гына яшәми бит, ул без бит инде бик күп йөрибез, бик күп керәбез. Алар төрле җиргә чәчелгән бит. Һәм һәрбер җирдә шулай кабул итәләр. Һәрбер җирдә алар инде телләрен оныткан булсалар да, аларның рухы барыбер яши. Алар синең куйган спектакльләрне үзенеке итеп, үзенең бәгъре җаны итеп кабул итә. Без сезнең белән бер өлкәдә хезмәт итәбез. Татарстан Яңа гасыр каналы нәкъ менә шундый кешеләр өчен эшли, аларның сагыну хисе шундый көчле булмасын өчен. Алар бик куаналар, Татарстан Яңа гасырының карый алулары белән бик сөенәләр, һәм алар бик рәхмәт әйтәләр. Чөнки шул телевидение аша безне алар күзәтә, безне алар белә, сезнең тапшыруларны алар бик яратып карыйлар. Аларга шул азык, ул бик зур азык. Мин әйтер идем, бу татар тапшырулары, Татарстан Яңа гасыр телевидениесе менә шул читтә яшәүчеләр өчен күбрәк хезмәт итә, һәм аларга күбрәк кирәк. Әлбәттә, безнекеләр үзебез җирлегеннән тыш күбрәк дип әйтәм. Алар бик кызганыч хәлдә. Димәк, Якутиягә кайнар сәлам җибәрәбез, Рушания ханым. Якутиягә миннән бик зур сәлам, чөнки безне бик яхшы каршы алдылар. Алар бик кунакчылар. Алар анда якутлар да, татарлар да, башкортлар да, алар бөтенсе бергәләшеп, бердәм булып, аларның үзләренең берлекләре бар. Алар төрле чаралар уздыралар, төрле бәйрәмнәр. Алар безне гармуннар уйнап каршы алдылар, җырлар җырлап. Татарлар чәкчә күтәргән булса, якутлар кымыз белән каршы алдылар. Үзләренең милли киемнәрен кигәннәр, алар бик матурлар, бик аларга карап туйгысыз. Чыннан да менә шундый чит җирләргә килгәч, үзеңнең милләтеңне күргәннән соң, син әле кая яракка китмәгән, син әле үз халкың арасында икәнлегеңне хис итәсең. Гәрчә безнең самолет белән очу юлы бик авыр булса да, әлбәттә анда бару бик җиңел түгел. Сез үзегез дә хисләр белән тулы. Мин бик хисле, мин бик тетрәнеп кайттым, мин бик хисләнеп кайттым. Чөнки мин менә шулай читтә яшәгән безнең халкыбыз, безнең кардәшләребез, безнең дин кардәшләребез, безнең милләттәшләребез шулай үзләренең туган җирләрен, әби балаларының җирлекләрен сагынып, саргаеп, онытмыйча яшәүләре мине бик куандырды. Рушания ханым, шул кадәр хисләнеп сөйләдегез, без хәтта үзебез шул кешеләр белән аралашкан сыман, алар белән янәшә торган сыман булдык. Килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Алда сезне яңа сезон көтә, бик күп эшләр көтә. Уңышлар сезгә инде. Рәхмәт. Сезон башлангач, бәлки янәдән очрашырбыз студиябызда. Бәлки әле безнең сезон башлаганчы тагын бергә сәфәргә чыгасыбыз бар. Без әле озакламыйча Урта Азияга, Ташкент шәһәренә барып кайтабыз. Ташкентка да кайнар сәлам, тиздән анда да барып җитәбез. Алла бирсә. Сәфәрегез уңышлы булсын. Амин. Бездә студияда кунакта Татарстан Республикасы халык артисты Рушания Юкачева булды. Безнең каналда кыска вакыт